Xayrlı kич dostlar. Bugün bik mühim gün. Bir kimde, bir nərsədə unutulmadı. Bizge büyük jüngü bölek etken batırlarının donu мәңгілік. Bugün biz 9 may datasını şitlep öte olmadık. Yaşlık Tavışı hit paradının rezidentları 9 mayına nişik karşı alırga jinalar. 9 may beyremalarının көңілінде nindi his duygular tudara. Bugün şunun haqda gittik. Hit paradımızın qaideleri boyunca her atına en az tavışlar jıyğan rezidentimiz 10. pozisiyadan düşüp qala. Kim bilen bugün sablaşabız. İhtibar ekranlara. Yaşlık Tavışına ür-yana rezident ayak basa. Onun bilen yakınlarak tanışır için ihtibarımızına ekranlara yöneldik. Tatar deybektirge sen zinhar korkma. Üz tilinden uyalıpsın hurlukka kalma. Ruhiyatlaki gayret tatarның kanında. Eybet bara siyasat tatar bulsa başında. Tatar jine yazmışta bar bulgan kirteni. Sen tatar gilimli, kudretli hem kışli. Tatar büyük millet, hırıf gadetleri bilen. Tatar gırur siler, biz tatarlar hemiz birden. Tatar dili Tatar dep silerge var senin hakların. Hem tatar bulup kalırga nasip etsin Hıdayım. Көп büyük şahıslar tatarның arasında. Sana biterlik tugeli sanıy başlasan da. Tatar kişi her birisi, şahıs her birisi salat. Tatar isim gına tugel нәрсе etseler de. Tatar gadil bugünde, tatar kirek bugünde. Tatar bulup kala kimni нәрсе etse de. Tatar dili şiirlerin koysa ilde yürsen de. Tatar dili tuğan dilin senin.
Рулинаның гаиләсендә әле дә әнисенең туганы Файзал Хак абыйның хатлары саклана. Еш кына ул хатларны бергә җыелып укыйлар, әбиләренең хатирәләрен тыңлыйлар. Лилия өчен 9 май җиңү көне генә түгел. Бу көнне аның әтисе Айрат Салихович туган. Без аны киләчәк туган көне белән кайнар тәбриклибез. Барлык кешеләр 9 майда парад карарга баралар. Бара алмасалар, телевизордан күзәтәләр. Тылсым триосы да әлеге көнне парадка чыгалар, бәйрәм концертын карыйлар. Кызларның җыр өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 031 кодын язып җибәрегез. Aramızda suyu bubere,
дәшмә, ни тыңламадық шунда. Аға сулар, суларда биік йылдыз, икебез ике ярда бир, һәр ярда берәр йылдыз. Дәрьяға қырқазы ялғыз, ялғыз түшкәндір таңда. Қарада шул қырқазына, минем хәлемне аңла. Аға сулар, суларда биік йылдыз, икебез ике ярда бир, һәр ярда берәр йылдыз. Аға сулар, суларда биік йылдыз, икебез ике ярда бир, һәр ярда берәр йылдыз. Иҗат кешеләре һәрбер бәйрәмне сәхнәдә үткәрә. Руслан Тимерланов та нәкъ шулай итә. Һәр ел җиңү көнен җырлап, сәхнәдән ветераннарны котлап үткәрә. Ә Динара Юсупова авылга кайта. Тормыш иптәшенең әбисе сугыш елларында шәфкать туташы булган. Шуңа күрә бәйрәм белән котлар өчен аның янына барлык туганнары җыела.
Келесі резидентыбыз Алсугөл үзенең туганы Хайруллин Хизматулла Хайруллович турында безгә сөйләп китте. Ул Ленинград блокадасында булган, берничә кат бызлы Ладыш күлен үткән кеше. Ленинградны коткарган өчен мактаулы орден белән бүләкләнгән. Авыр чакларда бирешмәгән безгә аяз күк бүләк иткән батырларыбызга шиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәм Алсугөлнең җырына күчәбез. Бүген синең туган көнең, елга бер килә торган. Изге теләкләреңне тыңлап, елмая килә торган. Күңел күгән якты булсын, балыклар капламасын. Синең бәхетеңне күреп, киләгән шатланасың. Күңел күгән якты булсын, балыклар капламасын. Синең бәхетеңне күреп, киләгән шатланасың. Син дә миңа бер терәксең, мин дә сиңа бер терәк. Икебез бергә булганда, сөенеп тибә йөрәк. Күңел күгән якты булсын, балыклар капламасын. Синең бәхетеңне күреп, киләгән шатланасың. Күңел күгән якты булсын, балыклар капламасын. Синең бәхетеңне күреп, киләгән Туган көнең белән котлап, җырлыйм үзеңә генә. Көнгә баккан чәчәк кебек, карыйм күзеңә генә. Күңел күгән якты булсын, балыклар капламасын. Синең бәхетеңне күреп, киләгән шатланасың. Күңел күгән якты булсын, балыклар капламасын. Синең бәхетеңне күреп, киләгән шатланасың. Синең бәхетеңне күреп, киләгән шатланасың. Бөек Ватан сугышы һәрбер гаиләдә эз калдырды. Фәрүзә Сафаргалиеваның да гаиләсендә сугышта катнашкан шәхесләр бар. Кызганыч, ләкин алар фронттан әйләнеп кайтмаганнар. Фәрүзә алар белән горурлана һәм аларның батырлыгы алдында баш ия. Хатларын укыйм да, яңадан моңланам. Бергә чак бар иде, шул хакта уйланам. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле.
Очрашыркын ерак, син шуны беләле. Шулкадәр сагындым, төшемә керәле. Арада юл озын, күрешү мөмкинме? Күп айлар буена зарыгып көтимме? Очрашыркын ерак, син шуны беләле. Шулкадәр сагындым, төшемә керәле. Очрашыркын ерак, син шуны беләле. Шулкадәр сагындым, төшемә керәле. Адырсак та бәгырем, кышкы ак буранда. Сүрелми мәхәббәт, шигесер булганда. Очрашыркын ерак, син шуны беләле. Шулкадәр сагындым, төшемә керәле. Очрашыркын ерак, син шуны беләле. Шулкадәр сагындым, төшемә керәле. Шулкадәр сагындым, төшемә керәле. Төшемә керәле. Киләсе резидентыбызга күчкәнче исегезгә төшерәм. 12-13 майда филармония концертлар залында театраль солянка узачак. Татар эстрадасының артистлары актер усталыгын күрсәтәчәкләр. Кирми калма, бик кызык булачак. Ә хәзер сезнең экраннарда узган атнаның премьерасы. Каршы алабыз. Uzak күрми торсам, күңелем тула. Очар куштай җаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә. Күңелгәем өзелеп сагына. Әни диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Балаларым газизләрем диеп, һаманда кайгыртып яшисең. Булышасың, тырышасың бит син, безнең өчен барсын эшлисең. Әни бәгырем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең түрләреннән
Ана 9 май бәйрәмен аеруча көтә. Аның бабайы 4 баласын тормыш иптәшен калдырып фронтка китә һәм әйләнеп кайтмый. Пленга эләгеп вафат була. Азаматның әнисе ул вакытта нәни бала гына булган. Җиңү көнен һәрчак сәхнәдә үткәрәм. Әлеге көнне безгә бүләк иткән батырларны искә алып аеруча хисләнеп җырлыйм, дип сөйләде ул. Бу атаның көчле эшлеген ачып җибәрүче клип. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында, бер элекке шашкандырма, бәхетең кулларыңда, яшә бәгърем гомрең буя, яратып яратылып, мәхәббәтнең кочагында, сөелеп сөендереп. Бирешми кайгы моңга, бәхетле бул, мәхәббәт аланында, бәхетле бул, йөргән юлларыңда, күз алдымнан китми шул синең йөзең. Бәхетле бул, бәхетләрең мәңгелек чишмә булсын, шул чишмәдә мәхәббәтең мөлдерәп тулып торсын. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында, яшьлегеңнең яшел тавы, шау чәчәкле чагында. Бирешми кайгы моңга, бәхетле бул, мәхәббәт аланында, бәхетле бул, йөргән юлларыңда, күз алдымнан китми шул синең йөзең. Сезнең тавышлар ярдәмендә икенче урынны яулаучы резидент.
шақла жетті жай башлана бүгіннен әйтірсіңлі бұл жайларға тылсым нұры төгілген нендей матур шақла жетті жай башлана бүгіннен әйтірсіңлі бұл жайларға тылсым нұры төгілген Жырлысы келемін өнді назлы сөзлер сөйлесі бар бұлбұлларға қошалып сүйі жырын төйлесі нендей матур шақла жетті жай башлана бүгіннен әйтірсіңлі бұл жайларға тылсым нұры төгілген нендей матур шақла жетті жай башлана бүгіннен әйтірсіңлі бұл жайларға тылсым нұры Сүйген ярым янымда күзге кірмеш ол жайларда қолық жаным тағында нендей матур шақлар жетті жай башлана бүгіннен әйтірсіңлі бұл жайларға тылсым нұры төгілген нендей матур шақлар жетті жай башлана бүгіннен әйтірсіңлі бұл жайларға тылсым нұры Разил Исмагылов 9 майда Хайкал һәм Мәңгелек ут янына барып, сугышта вафат булган барлык кешеләрне искә ала. Ә кичен авыл мәдәният йортына җиңү көненә багышланган концертны карарга бара. Разилнең җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 037 кодын язып җибәрегез. Бу атаның лидеры. Каршы алыгыз. Күңелем туңған шақларда жылытасың назы биріп бәгәрімні сағыш тілсе әрітәсің келгенә сүйіп yazımışı yazıgan buranlarını adaşmışa uçsa gidik gümürlerinin azağına ikevi birge jitse gidik yazımışı yazıgan buranlarını adaşmışa uçsa gidik gümürlerinin azağına ikevi birge jitse gidik Gözlerinden nur sibele Kökteki yıldız gibi Yılmayuan ilham bire Könglim kitse biraz gidelim Yazmış yazılan buranlarını Adaşmışa uçsak gidik Gümürlerinin
Azağına ikevi berge jitsek idik Kamşısı tiksinigine Janda tuğan jırlarının Barı sinigine uyattın Şirtip күңелемі қылларына Yazmış yazған буранарыны Адашмыша үтсәк идік Ғүмірлерінің азағына Икеуі бірге жетсәк идік Yazmış yazған буранарыны Адашмыша үтсәк идік Ғүмірлерінің азағына Икеуі бірге жетсәк идік Икеуі бірге жетсәк идік Икеуі бірге жетсәк идік Шулай итеп тапшырубыз ахырына җитте. Тагын бер кат барлык ветераннарыбызга рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Күпме генә рәхмәтләребезне җиткерсәк тә аз булыр. Барлык тамашачыларны якынлашып килгән җиңү бәйрәме белән тәбриклим. Безнең әби-бабайлар бүләк иткән тыныч күк йөзен бергәләп саклый. Шушы мизгелдә мин Мөнир Рахмаев сезнең белән сау булашам. Пока. Олып баручыларның қызыклы образы үшін суперкостюм.ру кибетіне рәхмәтебезне белдерәбез. Суперкостюм.руда карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.